Исәмсез, эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Этләр йөри өйір-өйір, әлмәттә суқбай этләр халыкка тыңгылык бирми. Кышка озык түлі хәстәрен күрәбез, калабызда авыл хуҗалыгы ярминкәләре үтә. Ознакайда татар мәдәнияте һәм татар кухнясы белән кызыксынучылар җыелды. Бер матур көнне эштән өйгә кайту юлы үлемгә китермәсме? РТС микрорайонында яшәүчеләр нәкъ шул хакта борчылаларда. Тупламага җыелган суқбай этләр ишек алларында яшиләр. Щуп бакларында ашарга эзләп, балалар мәйданчыкларын бәдрәф сыйфатында кулланалар. Бу шикаятьләрнең әле зарарсыз башыгына. Вот эта собака не дает проходить. Бу кадрлар белән геофизик, Луговая һәм Дуслык урамнарында яшәүчеләр уртаклашты. Монда этләр көтү булып яшәп, бөтен районны куркуда тоталар. Они бывают стаями здесь лежат, потом бывает кидаются по вечерам. Даже выйти невозможно бывает. Иногда то, что толпа, собак. Алар туплан булып монда яталар. Вакыт-вакыт кешеләргә ташланалар. Кичләрен хәтта чыгу да мөмкин түгел. Кибеткә дә барып булмый. Бер төркем эт утыра. Иртәнге 6-да эшкә барам. Арттан эт йөгереп килә дә штаннан эләктереп ала. Куып та өлгермисең. Төнлә эт үрүенне йоклап та булмый кайвакыт. Вот из-за этого и ночами тоже спать невозможно бывает. Кусала были случаи, также вот родители жаловались, и царапают, и кусают, и просто прыгают, просто лают, там просто человек пройдет. Таких ситуаций много, достаточно, практически каждый день такое бывает. Халык ике төркемгә бүленә. Хайваннарны кызганып ашатучыларга һәм алардан зыян күрүчеләргә. Соңгылары әлбәттә күбрәк. Яшәүчеләр әйтүе буенча этләрнең саны арта. Алар чалбарның астыннан эләктереп алалар. Балалар бакчасы капкасы янына басып ата-аналарны һәм балаларны кертмиләр. Много иногда по одному. Один раз я около 4-й школы иду, она меня дорогу дала, и потом я прошла, и она за мной пошла, и за брюки хвап. Йорты тотучылар да һәр вакыт уяу. Хуҗаусыз эт килеп чыкса, үз хайваннарын кулларына күтәреп яклыйлар. На руки я беру. Они подходят, конечно, подходят большие собаки, пытаются что-то. Я бегом на руки и все. Но очень много этих бродячих собак, очень много. И кусают, и бегают за детьми, бегают, дети боятся их. Бу фотолар Түбән мактама бистәсеннән килеп иреште. Кайберәүләр канунга каршы этләр белән мөстәкыйль көрәш сукмагына чыккан. Проблеманы хәл итү өчен без үсеш департаментына мөрәҗәгать иттек. Бүгенге көндә районда хуҗасыз хайваннар өчен дәүләт һәм муниципаль приютлар юк дип аңлаттылар биредә. В соответствии с федеральным законом 498 об ответственном обращении с животным предусматривается схема отлов, стерилизации, вакцинации, возврат на прежнее место обитания животного, а не оставляется на территории ветклиники. Нужно помнить, что каждому животному свойственно мигрировать и перемещаться по территории города. Хайваннарны тоту кеше мөрәҗәгате нигезендә эшләнелә. Координатлар белән гаризаны Риза Фәхретдин урамы 6-нчы йорт адресы буенча үсеш департаменты муниципаль автоном учреждениесенә яки 88553 37 55 24 телефоны буенча бирергә мөмкин. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Лучәлмә телекомпаниясе. Әлмәттә авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланып китте. Аның беренчесе өлкәннәр көненә багышлап узды. Әлмәтле әби-бабайлар нәрсә сайлый икәнен Лейна Хәсәншина белеп кайтты. Өлкәннәр декадасына багышланган авыл хуҗалыгы ярминкәсендә әлмәтлеләрдән тыш шулай ук Лениногорск, Бөгелмә шәһәрләре, Ширмешән, Мөслим, Ознакай районнары үз продукцияләрен тәкъдим итә. Шулай ук Түбән Камадан килүчеләр дә бар. Барлыгы ярминкәдә 50-дән артык авыл хуҗалыгы тармагында хезмәт куючы үз продукциясын тәкъдим итте. Әлмәттә узучы ярминкәнең берсендә калдырмаучылардан Гамир ага 20 ел тәҗрибәсе булган Умарташы бал сатып кына шикләнми. Үзем менә 93 елдан бирле ярминкәдә инде. Элек икмәк табып чыгардык, бөтен нәрсә инде. Бер елда да калдырган юк. Бик әйбәт инде. Хәзер халык танып бетерде, әйбәт үтә. Быел менә бал, чәй, гөмбә алып чыкты инде. Ярминкәгә килүчеләр арасында кышка әзерләнүчеләр дә, сезонлы җиләк-җимеш сайлаучылар да бар. Биредәгеләрнең күпчелеге олы яшьтәге районыбыз халкы.
Ассортиментлар күп инде, это ит та бар, бәрәңге, бөтен овощи, это, все, что можно, бөтен нәрсә алып була. Халкы да әйбәт, погода да әйбәт килде. 25 градуска хәтле җылылык. Менә алмаларга чыкканы, суган алырга бәрәңгебез бар. Ит алдым ишсездән бик әйбәт булды. Тәмен кайткач беләбез инде, ашап карагач. Күңелле үтә, бик күңелле үтә, бит концертлар куялар, бик матур. Ярмарка, настоящий прям ярмарка. Авыл хуҗалыгы ярминкәсенә килүчеләр арасында Гасимә әби дә бар. Бәяләр сөендерә. Шуңа ел сайын көтеп алам, ди ул. Ел сайын йөрибез, ел сайын алабыз. Бәрәңгене дә, сарымсакны да, süt rızıklarını da alabız. Bir kıymetli şey itlerine, yön bizden pensiyeye alırlık, it aldık. Berengi de alabız, berengi de alabız. Bu eybet, şey, malatsı, uyuşturganlar. Әлмәт районының беренче ярминкәсе турында белмичә калганнар көз азагына кадәр һәршимбә иртәнге якта Ленина 128 адресы буенча килә ала. Авыл хуҗалыгы ярмаркалары башланды. Олар сәгать 8-дән 12-гә хәтле, декабрьгә хәтле үтәчәкләр. Барлык Әлмәт һәм район кешеләрен шушы ярмаркада көтеп калабыз. Линия Хәсәншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тулыда Тулы Кремль фанфарлары дип исемләнгән 7-нче Бөтен Россия рухи оркестрлар фестивалендә илнең төрле төбәкләреннән 10-нан артык оркестр катнашты. Алар арасында безнең Әлмәт милли мәдәни үзәгенең тынлы оркестры да бар иде. Чараның ничек узуы турында алдагы минутларда. Приветствуем наших гостей из города Альметьевска, Республика Татарстан. Универсальный оркестр джазово-духовой и эстрадной музыки «Эльмет». Шара үз мәйданчыкларында Россиянең иң яхшы иҗат коллективларын, яшьләр һәм балалар тынлы оркестрларын берләштерде. Традиция буенча әлеге чара Тулы шәһәре һәм өлкәсе көнен бәйрәм итүнең үзәк вакыйгаларының берсе булды. Беренче тынлы оркестрның саф һавадагы чыгышы тамашачыларны бердәштерде һәм бәйрәмчә мөхит тудырды. Һәр оркестр үз музыкаль визит карточкасы белән мәйданга узды. Коллективларның чыгышлары тамашачыларның күңелен яулады. Фестивальнең кульминациясе булып 400 профессиональ музыканттан торган җыелма оркестрны Россия гимнын башкаруы булды. Моннан тыш безнең оркестр Корал музеенда да чыгыш ясады. Азнакайда Татар милли ашлары көне исеме астында зур чара узды. Анда катнашучылар ризыклар төрлелеген үз күзләре белән күреп, авыз итеп карый алды. Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына багышланган чарада безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Бу татар халык, национальный татар халык ашлары дип атала. Монда безнең бу күргәзмә, сату күргәзмә дип атадык без аны. Монда безнең эшчеләребез катнашында татар халкы һәр вакыт аш су пешерүгә уңган, булган халык. Шуңа күрә без тоже менә күрсәтергә уйладык үзебезнең булганлыгыбызны. Иршат Хәсәновның мәктәп туклану комбинаты җитәкчесе булып эшли башлауына бары 2 атна һәм бүгенге күргәзмә аның инициативасы белән оештырылган. Мондый чара азнакайлылар өчен әле беренче тапкыр үткәрелә. Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин кунакларны сәламләп, халкыбызның милли традицияларын хөрмәт итү, милли ризыкларыбызның төрлелегенә басым ясады. Шушы элек булган гадәтләребезне, үзебезнең милли ризыкларыбызны искә төшереп, шулай матур итеп исән-сау гына яшәргә язсын.
шундай рестораннарыбыз, кулинарияларыбыз эшләп торсын. Үш пішмақ, қыз тыбый, шек-шек, тутырған тауық, пішікшілер бүгінгі бәйрәмгә бик күп төрле ризыклар әзерләгән. Барысы да тәмле, телеңне йотарлык диләр катнашучылар. Азыклары тәмле, телне йотарлык. Менә бүген дә шушында тәмле әйберләр саталар дигәчтен шын күңелебездән килдек. Халида Галимова нефть кудыру станциясында 35 ел хезмәт иткән. Хәзерге көндә ветераннар советы җитәкчесе, Гөлстан иҗат берләшмәсе әгъзасы. Бик күңелле бәйрәм, искитмәле, шул хәтле рәхмәтле. Бигрәк тә менә олы яшьтәге кешеләргә матур очрашу бер яктан, икенчедән дә шул хәтле үзебезнең милли ризыкларның күплегенә, тәмлелегенә, матур итеп ясалганына исемез китеп утырабыз менә. Шул хәтле матур концерт программасы оештырганнар. Шулай очрашып, куанып, үзебезнең татар булганына куанып, үзебезнең гореф-гадәтләрне дәвам итеп яшәргә язсын. Шундый теләгем. Кызыл катык, катлама, борчак, тукма шашлары, тәмле үлән чәйләре дисеңме? Бүгенге күргәзмәдә 40-тан артык төрдә ризык тәкъдим ителде. Әлеге ризыкны кияү билмәне дип таныштырдылар кызлар. Телеңне йотарлык ризыклар әзерләнгән бүгенге бәйрәмдә. Алга таба милли ризыклар күргәзмәсе тагын да планлаштырыла дип аңлаттылар безгә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.